һәр кешедә, әти-әни исән чагында. Балам диюләре җанга дәва, рәхмәт әти-әни барысына. Бәхетле чак әти-әни белән, сөенешеп каршы алалар. Күчтәнәчләр биреп, дога кылып, еламсырап сатып калалар. Әнием, әтием, беләм, сез Яшел Үзән газетасын яратып укыйсыз, сезнең кызыгыз анда эшләгәнгә генә түгел. Гомумән яратасыз, бик кызык дип әйтәсез. Шуның өчен сезгә 2025 елның беренче ярты еллыгына подписканы Яшел Үзәнгә бүләк итәм. Укыгыз рәхәтләнеп. Алланың рәхмәте яусын, кызым, язылганмы, бөтен нәрсә тутырылган да уже. Ие, ой, субханалла, машалла. Алланың рәхмәте яусын, бәркәс. Укыйбыз, конечно. Бер татар газетасын да укымагач. Әле журналлар да укыйбыз, Аллага шөкер. Күз күрә пока. Җәмәгать, сез дә безнең конкурска, безнең бәйгегә кушылыгыз. Яшел Үзән газетасына үзегезнең әти-әниләрегезне яздырыгыз. Шул видеоны яки фотоны безгә юллагыз. Конкурста шәп бүләкләр була. Катнашыгыз, яме? Каршы алалар.